Хакта. Бик ошаган халыкка сезнең менә интервьюгыз. Рамил абый, аннан соң сез автограф бирәсезме? Пожалуйста. Куйдырсың. Менә бу сезнең китабыгызны алдым мин. Бу узган ел чыккан китап сезнең. Аннан тагы җырлармы монда? Җырларым җылытсын дигән сезнең җырларыгыз монда. Да, да, да. Аннары ни? Әле менә вот-вот чыгарга тиеш. Тагын китабы. Ул сенсация булачак. Аны, кстати, давай наметку куй. Консерваторияда алар чыгаралар. Консерватория бит иң зур ни ул? Әйе, уку йорты. Уку йорты иң зур. Консерваториядә сезнең Минем җырлардан, юк, минем җырлардан түгел инде анда, мин бит баянчы. Әйе. Баян өчен язылган әсәрләрдән целый ни, Китап. Җыентык. Бер ни җыентык менә типа инде менә. Чыга чыга. Чыга чыга. Аны обязательно газеталарга да языгыз, нитегез дә белсеннәр. Ярый. Чөнки аны беркем миннән башка чыгарган юк. Һәм тем более хәзер чыгармаячак инде. Мин беләм анда дальше миннән соң нәрсә бар икәнен. Мин теге ул бар булмаган бар дип сөйләп йөрүчеләр бар, беләсез инде андыйлар. Бар, бар андыйлар. Бу бушкулар. Ә мин булганын да алай нитә белмәгән. Я, я, әрсезлегем юк инде нәрсә мин. Гади. Гади авыл малае инде. Минем әтием дә бик талантлы кеше иде ул. Ул җыр музыка дәресләре укытты бер мәктәптә. Аннан балалар бакчасында да укытты ул. Безнең авыл теге Томан авыл түгел. Безнең менә мин торган төбәктән дә Нижегород ягыннан да шул. Әнә Сергач, Сергач инде. Анда бер 15ләп татар авыллары. Шуларга татарча укытыр өчен сугыштан соң специальный бер мәктәп салып, педучилище ясадылар. Вот әтием шунда укытып, анда ул рәсемдә, анда музыка дәресләрендә өйләнде. Шунда пенсиягә чыкты инде ул. Хәтта мин дә бераз аңа ярдәм итә идем. Аны тегендә барасы бар, монда барасы, монда барасы. Мин кайберләрне мин барып аны итә идем дә. Елай идем дигәндәй. Шундый цивилизованный авыл короче. Ул авыл дигән тегеләр шәһәрдәгеләр тем более инде. А, деревня диләр инде бу. Томана ни дип. Ә ничего подобного, мин тем более томана булмадым. Әтиемнең заочныйда нәрсәдер Мәскәүдә укыды. Укып ул нәрсәдер алды анда диләр. Дипломнарны. Әти бик, бик талантлы кеше иде ул. Рәсемнәр дә ясый иде ул. Рамил абый, автограф. Так, кара, язамы? Әйе, языгыз, язып карагыз, язырга тиеш. Зилә сәгәлкәшкә диеп инде. Ярый. Бер 30-40 елдан соң алайса, Рамил абый авыру килеш язып биргән иде диярсең. Монда катырга ебереп куяргадыр. Йомшак. Ничего вроде. Нормально язылган. Тукта хәзер. Менә бу аскы турысына. Әйдә, әйдә.